Xayrlı irtә, хөрмәтле тамашачылар. Безне карап баручы бар милләттәшләргә дә кайнар сәламнар юллап тапшыруны башлыйбыз. Һәм экраннар алдына бүген 2 гыйнвар көнне үзенең олы 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Абдиева Сәрбиҗамал Сәлимҗан кызын чакырып алам. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны барча туганнары исеменнән улы Рамил, килене Айсылу, оныгы Рамис Абдиевлар Иске Кулаткадан, улы Дамир, килене Лилия, оныгы Алсу Абдиевлар Бахтиевкадан, Гөлназ тормыш иптәше Раил Азизовлар Ульяновск шәһәреннән, Алмаз тормыш иптәше Ленара Абдиевлар Сызрань шәһәреннән, сеңлесе Рәшидә тормыш иптәше Камил Тяминовлар гаиләләре белән Татищевадан, сеңлесе Мөршидә тормыш иптәше Ирик Уфадан, энесе Камил тормыш иптәше Рәхимә гаиләләре белән Мингалишевлар, Иске Ондукадан, Шәүкәт Зөлфия гаиләләре белән, Иске Кулаткадан сеңлесе Рәйсә Кипчатова гаиләсе белән, Кодагысы, Урта Терешкадан Шамил Хашия Сайфуллиннар, Бахтиевкадан кодагысы Кадрия Хисамиддинова котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1948 елның карлы буранлы гыйнвар аенда яңа елларга яңа өмет һәм ышаныч истәп, Иске Яндука авылындагы гомер сөрүче Мингалишев Сәлимҗан һәм Җәүгәр гаиләсендә икенче бала булып безнең сөекле кешебез дөньяга туа. Әйтергә кирәк, әби бабабыз олы тырышлык куеп гаиләдә 10 бала тәрбияләгәннәр. Әниебезнең дә сеңелләрен, энеләрен тәрбияләүдә өлеше зур була. Ул башлап Иске Яндука мәктәбен тәмамлый, аннары Иске Кулатка мәктәбендә урта белем ала. Ульяновск шәһәре техникумында бухгалтер һөнәрен үзләштерә. Хезмәт юлын 1969 елда Иске Мастяк ТРПсында бухгалтер булып башлый. Һәм шул ук елны әтиебез Абдиев Расим Туктар улы белән гаилә корып җибәрәләр. Яшь гаиләнең яшәү тарихы Иске Яндука авылында башлана. Тормыш җилләре аларны Иске Мастяк, Бахтиевка авылларына да ташлый. Әниебез мәктәптә, почтада, Сбербанк, китапханәдә хезмәт итеп ялга чыкты. Намуслы хезмәте өчен аның почет грамоталары, рәхмәт хатлары да бик күп. Өстәвенә ул әле хезмәт ветераны. Бүгенге көндә ул Бахтиевка авылында гомер кичерә. Әтиебез белән яратып безне, 2 улларын үстерделәр, чын кешеләр итеп тәрбияләделәр. Зур тырышлык куеп мәктәптә, аннары югары уку йортларында белем алу мөмкинлеге бүләк иттеләр. Вакыты җиткәч, башлы күзле итеп олы тормышка да аяк басарга ярдәм иттеләр. Безгә икебезгә дә аерым тормыш булдырырга күп тырышлык куйдылар. Инде аларга бүләк иткән 4 оныкларына да хәлләреннән килгән кадәр ихлас сөюләрен һәм бар яклап ярдәмнәрен дә бүләк иттеләр. Кызганычка каршы, әтиебез 2008 елда каты авырудан соң вафат булды. Әлбәттә, пар канатын югалту әнкәйгә дә, безгә дә олы тетрәндергеч кайгы булды. Әмма без аны бер генә дә ялгызлык утында яндырмадык. Һәр вакыт үзебезнең игътибарыбыздан аермыйча, хөрмәт һәм мәрхәмәт күрсәтеп яшәргә тырыштык. Әниебез безнең, сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Һәр вакыт балаларыңның кайгыртуын тоеп, туган йортыбызның яме булып яшә. Сабыр, кешелекле, олы җанлы кеше син. Сикәлтәле тормыш елларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Күңел күзеңнең үткенлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Рөхсәт ит, юбилей бәйрәмеңдә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен үзеңне саклап яшә әле, кадерлебез. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Еллар үтә диеп борчылма син. Еллар үтү бер ни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү үзе бәхет, үзе шатлык ул. Җәйләр булсын синең күңелләрдә, кояш булсын синең көннәрдә, тәмле сүзләр булсын телләреңдә, нур уйнасын синең күзләрдә. Сәламәт бул әни, озак яшә, юлларыңа гөлләр сибелсен,
Һәр туар таң сиңа гел шатлыклар, тыныч тормыш, бәхет китерсен. Хөрмәтле Сәрби Җамал Сәлимҗановна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Uçraşabız birge bik sirek Hallerin işik biyip deyip sırağanşı bir